Jihanda yoz Cumhuriyetimiz boshqalasından sizga qoynar salam. Studiyada bugün biz Ayvaz Sadirov hem Adila Safarova. Naq mana jirdag'isha, tomchilar tomar shaqlar, toshular og'ar shaqlar shirina oyoq bosarız sog'indirib, yalindırib buna yoz jiti. Ul tabiatga gana tugul, ko'ngillarga da o'zgarishlar olib keladi. Bu o'zgarishlarning bori o'ng'ay yog'ig'ina bizga ta'sir etsin deb manzara topshiruvini boshlaymiz. Avul tarixlarin barlauını devam etemiz. Yolumuz Apas rayonu Şirmişen avluna bulur. Kişkineden otlar yarattım diye Qaybiş rayonunda yaşayışı Ruzali tabi sıngat olun. Tavuk iti bilen qabaqtan ketlit pişirirbiz. Aşçı ustası Rezide Hüseynovani ihtibar bilen tınlağız hem qorağız. Ruhi xəzinələrini saqlav həm üstürü ata-babalardan qalğan milli qırıv-qədətlərini turğuzunun əhəmiyyətə iya bulğun isəbqə alıb, 2023-ci yılını Respublikada milli mədəniyyətlər həm qırıv-qədətlər yılı deyib iqlan etdilər. Bu oңайдан Respublikada məğarif, fən, mədəniyyət həm başqa ülkələrə qarağan 349 şara ütkərü planlaşdırılan. Dünyadağı başqa yanılıqlar bilən Aliyə Səlimcanova tanışdırır. Ғажайып зур аждаһа, бөркет, су анасы һәм башка әкият геройлары Байкал күле яр буенда 1 чакрымга сузылган Быз патшалыгында урын алган. Альхон утрауында үзенчәлекле күргәзмәнең барлыкка килүе турында проектның җитәкчесе Семен Майор бәян итә. Концепция лидопластики — это два основных момента. Это чисто. Быз пластикасы төшенчәсендә 2 төп юнәлеш бар. Беренчесендә рәссамнар эскизлар алып килми, фақат урынга барып җиткәч кенә иҗат итә. Икенчесендә табигать белән берлектә иҗат ителә. Әлбәттә, бу юнәлеш зур потенциалга ия. Мондый скульптураларны ясау техникасының үзенчәлеге шунда ки, материал буларак әзер быз купларын кулланып түгел, ярга барып җиткән дулкыннарның бәрелеп катып калуыннан барлыкка килгән бызда иҗат итү. Кайбер эшләрнең биеклеге хәтта 4-5 метрга җитә. Күләмле күргәзмә март азагына кадәр эшләячәк. Шуннан соң гүзәл әсәрләр яңадан Байкал дулкынына әверләшәк. Делфттагы Вермеер үзәгендә 6000 курчак ярдәмендә ясалган Энче алкалы кыз картинасының репродукциясын тәкъдим иткәннәр. Рәссам Рене Джейкобс сүзләренчә, әлеге эшкә 12 көн вакыт киткән. Шуның 10-сы курчаклар ябыштыруга багышланган. Эш катлаулы булганга күрә нәтиҗәсен фаразлауда кыен булган. Ярты эшне эшләгәч, мин икеләнеп калдым. Эшем барып чыкмас дип уйлый башладым. Беренче мәлдә картинаның бары тик кара өлешен ясадым. Шунлыктан тулы портретны күзалламадым. Эшли торгач, кызның йөзе төсмерләнә башлады. Агымга кирип китеп, эшемне төгәлләп тә куйдым. Ләкин эшнең беренче өлеше бик авыр барды. Энҗе алкалы кыз Нидерланд рәссамы Ян Вермеерның иң танылган картиналарының берсе. Якынча 1665 елда иҗат ителгән. Хәзер ул Гаагадагы Мауритсхейс музеенда саклана. Qabaq tavuk itindən әзерләнгән ризыкларны тулыландыра, аларны сусылрак һәм тәмлерәк итәде ашчы ustaсы Резида Хüсейнова. Qabaqlar ризыклар элек-электән татар халкының яраткан ризыгы. Бәлеш, салат, ботка, коймак, манты, ишвишмак, оннан нәрсә генә пешермиләр, Килешәм. Бүген бу исемлеккә тагын бер ризыкны истибез. Qabaq һәм тавuk итеннән котлет әзерләрбез. Assalamu alaykum, hörmətli tamaşaçılar. Bugün biz sizin bilen tağın bir təmli rizik hazırlarız. Onun için bizge tavuk iti, qabaq kirek bulaşaq, yumurka, un, qaymaq, hem indi qamar köpürtkişi. Biz onu katlit itib hazırlayız, Allah birsa. Hem indi yeşil təmletkişler, kızdırır için sıyık may. En mühimi tilak. Bismillahirrahmanirrahim. İşimizni en birinci tavuk itinden başlayız. Tavuk iten vaklap turuyuz. Менә шундай кабакны мин угыш аша оп куйдым. Һәм без аны монда кушабыз. Йомырка ысытабыз. Бер эш йомырка ысыты әле. Болгатабыз. Күп белән дә болгатырмын әле мин аны. Һәм инде безгә яшел тәмләткечләр кирәк була. Әзрәк укроп, шулай петрушка, яфракларын турап салып җибәрик әле.
Biz инде монда коймакны да кушып җибәрәбез шулай. Әлбәттә, инде тоз салабыз. Шулай тоз. Һәм инде яңа тиелгән борыш, мин һәр вакытта да шундай яңа тиелгән борыш белән эшләргә яратам. Менә шулай борыш салып җибәрәбез. Һәм инде 3-4 кашык шулай ын салабыз. Шулай. Һәм әйбәтләп болгатабыз. Камыр көпірткіші салып жіберәбіз. Там біраз генә ын істейм әле. Шулай. Табабыз безнең кыза тора. Biz анда зәйтүн майы салабыз. Шулай кулышына сыйган кадәр алып, biz аны кыздырырга салабыз. Шулай кагыз салфеткага куйыйк әле. Менә шулай безнең котлетләребез әзер булды. Искитмәле, субханалла, алтын су төскә кереп пештеләр. Хәзер инде табынга бирәбез. Без инде аны шулай табынга чыгарабыз. Менә хөрмәтле тамашачыларым, безнең кабак белән тауык ите кушып пешергән котлетыбыз әзер булды. Ашларыгыз тәмле булсын. Ходай Тәгаләм сезгә исән, озын гомерләр насыйп итсен. Авыл йөзен кешеләр билгели. Аның төп байлыгы тырыш, уңган, эшкерсез кешеләре. Буа районының яңа Шаймырза авылы да искәрмә түгел. Алдағы сюжетыбызның геройлары Мөршидә һәм Хайдар Идиятуллиннарда. Нәкъ менә шундый хезмәт сөючән гаилә. Жылы кыяш нурлары карларны эритә. Көннәр җылыта башлагач кына түгел, игенченең эше кыштан ук башлана. Хәер, ул беркайчан да туктап тормый дисәк тә ялгышмабыз. Буа районының яңа Шаймырза авылында яшәүче Идиятуллиннар гаиләсенең игенчелек белән шөгыльләнә башлауларына 18 ел. Башта 200 гектардан артык җирдә эш башлаган идек. Хәзер 600 гектардан артык инде диләр алар. Технический культуралар дип әйтгәндә, рапс, кезге будай, язгы будай, арпа культуралары чәчәбез инде. Менә шул культураларны чәчкән вакытта бары тик сиваларга таянып итәбез инде. Без килгәндә амбарларда эш кайный, ырлыкларны чәчүгә әзерләү белән мәшгуль иделәр. Сыйфатлы, яхшы сортлы ырлыкларны табу гына түгел, аларны саклый белергә, вакытында урнаштырырга да кирәк. Бу эшләрдә аларга балалары, туганнары булыша. Балалары Казанда яшәсәләр дә яздан көзгә кадәр авылда, тракторында, комбайнында иярлиләр. Балалар үсеп җитте, алар булыша инде. Булай җир белән эшләү җиңел түгел, бик авыр инде. Бер җиргә карыйсың, бер күккә карыйсың дигәндәй, җаңгыры да кирәк вакытында. Кай вакытта менә җаңгыр башка җирдә җава инде. Эчәр җаңгыр булып китә, бездә юк. Эч пыша инде шул хәтле. Ул бит инде нихәтле җиренә җиткереп эшләсәң дә, әгәр дә җаңгыр үз вакытында булмаса, барыбер синең жарты уңышың юк дигән сүз инде. Күпме генә тырышсаң да эшләп үстеләр инде кичкенәдән. Улы кызым, аннан соң уртанчы кызым, и кичкенәсе Марат малай.
тірлік қарашқанда, бақчада да, алар теге қапқа түбінде шығып отырып, урамда чауып берген бағалар түгел инде. Бик тырышлар иде, әлдә шулай, ауылдаш күп бит инде. Мөршидә ханым Биектау ягыннан авыл хуҗалыгы институтында белем алган экономист. Хайдар абый агроном, гаилә корып Шәймурзага күченеп кайтканнар. Хайдар абый үзе дә озак еллар җитәкче урыннарда эшләгән. Ул шәхси эшләрен башлаганда үзләренең киңәшләре белән ярдәм иткән барлык җитәкчеләргә рәхмәтле. Хәзер җиңелрәк дәүләт программалары да бар ди. Безнең дәүләтебезнең республикасының поддержкасы булмаса, алып барырга бик авыр булачак. Һәм киләчәктә авыллар да яшәүче яшьләр бик әз калды. Инде аның өчен аларны калдыру үзендә билгеле современный техникаларда эшләтү зарур. Кызыксындыру. Менә безнең үзебезнең балабыз, малаебыз, һәм дә киявебез, һәм дә шулай ук туганнарыбызны җәлеп итү үзеннән яңа техникалар 2 МТЗ-82 тракторыбыз бар. 2-12-21 тракторы, современный тракторлар. Инде тагын да эшләребезне уңай алып бару үзеннән яңа К-700 тракторы 60-40 программасы негезендә ала алдык дәүләтебезнең булышлыгы аркасында. Шул яңа техникаларда эшләү ягыннан инде аларны тулысы белән комплектовать итү үзеннән яңа культиватор алдык. Һәм дә планда перспективада шул яңа К-700 тракторында пассивный комплекс салу кирәк булачак. Бөтенесен комплектовать итмәсәң, үзеңнең балаңны да, туганыңны да эшләтә алмыйсың иске техникаларда. Тырыш уңган гаилә җир эше дип тормый, авырлыклардан курыкмый, бер-берсенә таяныч булып, ярдәм итешеп һәм булганына канәгать булып яшиләр. Тирәендә кар ятса да, суыклар, кар бураннар булып торса да, көннәр сизелерлек озынайды. Димәк, табигатька чыгып, саф һава сулап, хозурланып илһамланырга вакыттагы да артты дигән сүз. Әгәр дә булай да булдыра алмасагыз, экраннар аша булса да табигатька чыгып керегез. Хыялланырга өйрәткән әкиятләребезне, тапкыр булырга өйрәткән табышмак мәкальләребезне, моңлы һәм хисле иткән җырларыбызны туган тел аша ишетәбез. Туган телгә мәхәббәт уятуда әти-әниләрнең генә түгел, укытучыларыбызның да өлеше зур. Бүген бездә кунакта Казан шәһәренең 11-нче номерлы татар гимназиясенең татар теле һәм әдәбияты укытучысы Зөләйха Хафизова. Исәнмесез, кадерле кунак? Хәерле көннәр, исәнмесез. Зөләйха апа, безнең инде шушы урынга килгән һәр укытучыдан сорыйбыз беренче сорау. Ни өчен шушы юлга бастыгыз, шушы өлкәне сайладыгыз? Казан дәүләт университетының журналистика факультетын тамамлап, Казан оптика механика заводында 9-нчы этаж дигән радиостудия оештырып, ялкынланып эшләп йөргәндә, Казан шәһәр читендәге Дәрвишләр бистәсендә 11-нче татар гимназиясе ачылды. Шуның директоры Вәлиева Наилә Мортазовна бер генә елга килеп, берәр түгәрәк алып бар әле дип чакырган иде. Бардым шул гимназияга, укучыларны күрдем дә, 3 ел узганда киткән. Шул һөнәргә гашыйк булдыгыз. Гашыйк булдым, ие. Сезнең менә гаиләдә бар идеме укытучылар моңарчы? Гаиләбездә юк. Минем шул хәтле бәхетем булды, минем укытучылардан бәхетем булды. Үземнең остазлардан бәхетем булды. Кемнәр соң алар? Искиткеч, мәсәлән, иң элек бит инде беренче укытучы әни белән янәшә тора торган Теләче районы Максабаш авылы башлангыч мәктәбе директоры, минем беренче укытучым
Бик күп аның мактаулы исемнәре, ул зур хәрефләр белән укытучы дип языла торган Шәрәфиева Тәнзилә Шәрәфиевна. Бүгенге көндә дә исән Тәнзилә апабыз Теләчедә, улы Сәлим гаиләсендә бик матур итеп гомер кичерә. Тәнзилә апабызны тормышның матурлыгын күрергә, максатчан булырга өйрәтте. Без укыган Чырда ук Тәнзилә апа газета-журналларга мәкаләләр язайды. Бүгенге көндә аның әкиятләр китабы, шигырьләр китабы бар. Менә ул минем остазым башлангыч мәктәптә, оннан соң 4нче сыйныфка югары Кибак хуҗа орта мәктәбенә төштек. Анда искиткеч кеше, шулай ук Равил абый Галәвиев. Ул да газета-журналларга даими мәкаләләр җибәрә, шигырьләр яза, сценарийлар яза иде. Ул безнең сыйныф җитәкчебез булды. Бүгенге көндә мәрхүм инде Равил абый. Менә янәшәдә шундый остазлар булганда, ничек инде рухланмыйсың, мавыкмыйсың. Алар сезгә үрнәк булганнар һәм бүген инде бик күп китаплар алып килгәнсез. Нәрсәгә багышлана бу китаплар? Менә монда игътибар иттек без, әлифба дип язып чыгылган, менә һәрберсенә дигәнлеге, бу әлифба дип язуда урынсыз түгелдер. Урынсыз түгел. Белем бит әлифбадан башлана, белем әлифбадан башлана. Һәм без 11нче татар гимназиясендә шундый проект эше башлап җибәрдек 2016 елда. Габдулла Тукайның тууына 130 еллык юбилейга багышлап Тукай әлифбасы, менә бу иң беренче әлифбабыз, Тукай әлифбасы чыгардык. Татарның бийек шәхесләрен, әдипләрен, галимнәрен белсеннәр дигән максатта укучыларның изләнү фәнни берләшмәсендә уку елы башында карар кабул ителә. Быел әлифба кемгә багышланачак һәм ел дәвамында укучылар шул шәхеснең әсәрләрен өйрәнеп, тормыш юлын өйрәнеп, шушы әлифбага нигез салалар. Бу дәвамлы эш булып чыккан. Классиклардан башланган, безнең шырдашлар да менә монда безнең остазыбыз күрәсен. Әдиләлеме, Василда Хәтиш. Остазлар дигәннән әйтмичә кала алмыйм менә. Biz шундый бәхетле язмышка ия булдык. 11нче татар гимназиясе ачылгач, безгә фәнни җитәкче булып Хатибага Миңнегулов килде. Ул дистә еллар дәвамында безнең белән укучылар белән эшләде. Безнең укучылар галимнең лекцияларын тыңлау бәхетенә ия булдылар. Аннан соң инде гимназияны тәмамлагач, аның студентлары да булдылар. Хатибага буранмы, яңгырлы көнне, ул вакытта бит маршрут автобусларда йөрми, матур итеп, кулына күн портфелен тотып, йылмайып килеп керер иде. Әдәбият, мәдәният дөньясындагы яңалыклар белән даими таныштырып барды. Бүгенге көндә дә кызыксынып, шалтыратып, шундый китап чыккан Зөләйха ханым, укыдыгызмы, укучыларыгызга сөйләдегезме дип Fikir alışıp turabız. Менә бер сорау бирмичә булдыра алмыйм. Хәзер бит сез үзегез остаз. Үзегез балаларга татар теле һәм әдәбиятына мәхәббәт уятасыз, төшендерәсез серләренә. Бүгенге көн баласы татар телен, әдәбиятын кабул итүдә, өйрәнүдә нинди уңайсызлыклар белән очрашасыз? Ай-ай-вас. Кабырганы, сырауны кабыргасы белән куйдыгыз име. Бүгенге көн баласы да бала ул, башка ул, заманча. Үзгәрсә дә ул бала, менә ул баланың балачак дөньясын күрә белсәң, мавыктыра белсәң, кызыксындыра белсәң, өйрәнә, кызыксына. Бик күп бит музейларыбыз бар, театрларыбыз бар. Менә безнең Дәрвишләр бистәсендә генә 5 китапханә эшләп тора. Шуларны булган байлыктан, мирасыбыздан файдаланып, zaman белән бергә атларга кирәк. Чынлап та сез менә бик шигърияткә мәхәббәтле кеше, шигърияткә мөкиббән кеше. Үзегез дә шигырьләр язасыз һәм дә нәкъ менә остазларыгызга багышланган бер шигырегезне әйдәгез әле тамашачыларыбызга да җиткерик. Менә Илһам чишмәсе дип аталган җыентыкта чыккан иде. 30 ел элек язылган шигырь остазларга багышлап. Үткен караш ышкын күзегездә, тоям сезнең яшьлек шаткысын. Укытучы шулай гомер буе иләшеп яши күңел яктысын. Шул яктылык күчә башкаларга, нурын сибә, нурын тарата. Изгелекләр, игелекләр эшләп, хөрмәт яулый, эшен ярата. Сыкланам мин бераз көнләшәм дә, уйга калам сезгә карагач. Үзе бәхеттер ул гомер юлын
шундый матур итеп узалгач. Менә шушы күркәм нотада, шуннан да укытучы кеше өчен, кешенең шәхес булу формалашканда иң зур ярдәм куючы буларак, һәр вакытта да күңелләрне канатландырсын, һәр вакытта да кешене яшәтсен дигән теләк белән без саубуллашабыз. Бик зур рәхмәт сезгә. Кунагыбыз 11-нче номерлы татар гимназиясының татар теле һәм әдәбияты укытучысы Зөләйха Хафизова белән саубуллашып тапшыруны дәвам итәбез. Үзен рәсем, скульптура, графика, каллиграфия сәнгатендә сынап караган һәм киң диапазонлы талант итеп таныткан Бакый Урманчы музеена юл алыйк әле. Бакыяга тематик һәм тарихи композициялар, панно һәм диорама, эскизлары, пейзажлары һәм натюрмортлар иҗат иткән, скульптуралар ясаган. Аның иҗаты милләтен, динен яраткан кешеләрне битараф калдырмый. Бүзләрем маналмадым, гәрчә мин дә бар саналдым. Ил катар саналмадым. Илдә йөрдем, хазлар алдым. Уйласам, сан алмадым. Янды Мәҗнүн, янды Фәрхәт, бер янып ат алдылар. Мин гарип, 1000 кат янып та, яндыга сан алмадым. Бакый Урманчы музеена килеп кергәч, күңелгә дәртмән килде нигәдер. Нигәдер дип, бәлки Бакыйга үз иткәнгәдер. Башкаларныкы берәр булса, дәртмәннең сыны икәү музейда. Бакый Урманчы музеенда булганыгыз бармы сезнең? Ул Лецкой бакчасы артында, шуңа ләни күзгә ташланмый да. Ишеген ачып кергәч, 19-нчы гасыр ахыры, 20-нчы гасыр башына кайткандай буласың. Фатиха Мирхан, Шәйхзада Бабич, Каюм Насыри, Шихабетдин Марҗани, Тукай. Бар хаятым салкыныннан туңды жан, катты күңел. Һәр ягында бар җиһанның зәмһәрирдән шик күрәм. Мәдрәсәдә укыган чагында Бакый Тукайны, Фатиха Мирханны күреп калган була. Амур номерларында очратуы турында истәлеге дә бар. Беренче катта сыннар, икенче катта картина галереясы. Гомумән, Урманчының әсәрләре буенча татар тарихын укырга мөмкин. Бер пишмакта Бакый аганың шәхси әйберләре урын алган. Музей 1999 елда ачылган. Монда кеше картина сыннар карарга гына түгел, төрле кичәләргә дә килә икән. Ә булай, бу музей дөньядан качып, кабат дөньяга кайту урыны сыман. Ыгы-зыгыдан аерылу, үзеңне тою урыны. Монда ялгыз йөрсәң рәхәт. Һавада эленеп калган, түгәләрәк әйтсәк, кайчандыр укылып, күңелдә эленеп калган шигырь юлларын барлап. Бире милләт, майы зәмзәм күзләдем еллар буе. Җитте дәфнем вакыты. Кәфнем бүзләрен мана алмадым. Бәйлә, тарих, бүзләрем мана алмадым. Апас районының Ширмешән елгасы янында урнашкан Ширмешән борынгы авыл. Монда 1200 елга караган таш эш кораллары табылган. Кырда эшләүче трактористларның да таш эшләмәләргә тап булганнары бар икән. Аның атамасы турында төрле фаразлар бар. Беренчедән, монда Ширмеш атамалы кыргый суган үскән. Икенчедән, тау өстенә бер туплан булып килеп яши башлаган халыкны Ширмешләр дип атаганнар. Соңра күченеп китсәләр дә, авылга Ширмеш дигән атама эләгеп калган. Бу авылның тарихы белән тулырак алдагы минутларда танышырбыз. Оныта алмыйм инде Ширмешәнне, яшәсәм дә оннан еракта, һәрберегез мәңге онытылмаслык урын алган минем йөрәктә, дип язган туган төбәге аның кешеләре турында күренекле журналист Мөхәммәд Хәмитов. Тәмле сулы чишмәләре белән дан тоткан Ширмешән үз җирлегендә канат чыгарган балаларының гына түгел, авылга юлы төшеп килгән чит ятлар күңелендә дә матур хатирәләр уерга сәләтле. Безнең бу якларда бик күптәннән халыклар яшәгән, хәзер сукалаган вакытта, трактор белән җир казган вакытта борынгы
таш ышқыралары шыққан, музейда бик көбеялар, анан соң бұрынғы зур мамыт сейітлер шыққан. Шу ышқыралар оларның таш ғасырда ук мында кішілер ешегенін көрсете тұрғандар. 1200 жыллардан соң барлыққа келген бұлға тиеш біздің яқлар. Авыл тарихы белән кызыксынучы истабарлар Казан һәм Петербург архивларында мәгълүматлар өйрәнгән вакытта аның исеменә кагылышлы берничә язмага юлгалар. Берсе ул чорда биредә күпләп үскән кыргый суган, Чирмеша атамасына бәйле. Икенчесе ике кабилә яшәгән. Беренчесе анда үлек базу жагында татарлар яшәгән. Аннан соң икенчесе ай күдергән жагында булган, алар Чирмешләр булганнар. Алар ике кабилә инде урманнан ниләр качкыннар, ниләр төшә дип куркып инде җанварлар да булган бит ул вакытта. Алар аскарак төшкәннәр. Монда Сувыйна Сувыйна төшкәннән соң бу кабиләдә монда килгән, булар кыскарак гәүдәле булган, әтигләре олы зур гәүдәле булганнар. Булар инде шаярак булган Чирмешләре. Монда торганнар да бераз, аннан соң алар моны күчеп тә киткән. Шулар белән бергә урнашканнан соң бу елгага да Чирмешән исеме кушканнар, Чирмешләргә карап. Авыл исемендә Чирмешән дип атаганнар шуннан соң. Болын, хутор, Жумагыл урамы, күп санлы хикәятләргә уралган тарихи истәлекле атамалар, сөйли китсәң, әле моңарча ишетелмәгәннәренең дә ачыклануы мөмкин. Ә инде билгеле булганнарын авыл мәктәбе музейында туплыйлар. Җәйләү дип аталып йөри торганы бар инде. Бу Бакырчы белән Чирмешән арасында урнашкан. Бурын кыр шундай хәзер иген басу инде. Анда риваятлар буенча инде Степан Разин үткән булган икән, менә шунда җәй үткәргән икән дип әйткән төшләр бар инде шундай. Заманында тирә-як авылларны тәмле ризыклар белән тәэмин иткән ипи пешерү комбинаты, тире эшкәртү цехы, мал фермалары, төгермәннәр гөрләгән җирлек бүген ничектер тынып калган. Алар тагын яңа көч белән гөрләрме, әллә шушы тынлык дәвам итәрме? Бер нәрсә үзгәрсез калыр минемчә. Ул да булса, Чирмешәннең кабатланмас табигате, ачык йөзле, киң күңелле халкы. Ит тарткычтан чыгарылган, тигез күләмдә алынган күрәгә, әстерхан чикләүгә, йөзем һәм балдан ясалган катнашма кандагы тимер күләмен генә арттырып калмый, организмна витаминнар, минералларга байта, кандагы начар холестеринны чыгара икән. Күрәгәнең шифасы турында ата-бабаларыбыз элек-электән яхшы белгән. Безгә дә белеп торып мача аламыз. Борынгы Кытайда әлеге җимешне акыллы ризык дип йөрткәннәр. Төньяк илләрдә өрекне яшь гаиләгә бүләк буларак бирәләр. Ул аларда байлык символы булып санала икән. Элек әлеге җимешне сәяхәткә киткәндә диңгезчеләр үзләре белән алган. Ул иммунитетны ныгыта һәм төрле чирләргә каршы торырга булыша икән. Җимеш составында калий күп, ул кан тамырлары өчен файдалы. Анемия яисә аз канлылык белән җәфаланучыларга да әлеге җимешне ашарга кирәк. Аның составында 2,1% тимер тәшкил итә. Йөкле хатыннарга, үсмерләргә, сабыйларга өрекне көн сайын рационга кертергә кирәк. Магний, Б витаминына бай бу җимеш нервларны тынычландыра. Баш авырту, ару, депрессия вакытында хәлне җиңеләйтә. Составында С витамины шактый. Вируслы авырулар чорында иммунитетны ныгыту максатыннан да өрек ашагыз. Әфлисун төсле бу җимеш йодка бай. Калкын сыман биз, атеросклероз авыруларын булдырмау өчен холестерин югары булганда да файдасы бар. Аның составындагы макро һәм микроэлементлар антиоксидант көченә ия. Алар организмдагы авыр металларны, шлакларны чыгарырга ярдәм итә. Бета-каротины яисә А витаминына бай булган бу җимеш күрү сәләтенә дә уңай йогынты ясый. Сары җимештә майлар да аксымда юк дәрәҗәсендә. Матур гәүдә турында хыялланучылар өчен бер дигән диетик ризык. Ишәк авырулары белән интегүчеләр өчен әлеге җимеш зыянлы. Шулай ук диабет белән авыручыларга да сары җимеш ашарга киңәш итмиләр. Файдасын күрегез, сау сәламәт булыгыз.
Замана белән бергә атлау өчен бар нәрсәдән хәбәрдар булу кирәк. Техника, мода, психология, медицина, сәяхәт һәм башкалар. Бу эштә безгә үз эшләренең осталары, белгечләр ярдәмгә килә. Бүген күчемсез милек базарындагы яңалыклар белән танышырбыз. Бездә кунакта икътисадчы Динар Минәхмәтов. Динар әфәнде, исәмсез. Хәерле көн. Беренче сорау. Әлбәттә, инде безне берші яңалыклар, чөнки бигрәк тә күчемсез милек өлкәсендәге вакыйгалар тиз үзгәрә хәзер. Өлгөрүп булмый артларыннан, нинди яңалыклар, нинди тренд хәзер шушы күчемсез милек өлкәсендә? Башта китик статистиканы карап, безнең январны карасак 2022 елда, январны карасак быелны, безнең падение бөтен Россия буенча, шул новостройкаларның буенча 30-дан 40%-ка хәтле төшкән дип атала. Төште бу, бу Мәскәүдә 34%, Казанда 38%. Менә хәзер көн февраль тирәсендә әзрәк нидер спрос арта башлады. Бу бит спрос төште, бәя төште дигән аңлатмый? Спрос төште. Бәя шул ук. Бәя новостройкаларда шул ук. Вторичкада әзрәк корректировка бар. Аска өскә? Аска таба. Хәзердә корректировка бара. Яңа фатирлар алырга атлыгып тормыйлар. Алар куркалардыр дип саныйм инде мин. Куркалар, ипотечный ставка артты. Примерно 2% тирәсенә. Шуңа кеше көтә ничектер ставкаларның төшкәнен, төрле причиналар. Менә шәхси йорт сатып алганда нәрсәләргә игътибар итәргә кирәк? Һәм аларны тикшерүнең нинди ысуллары бар? Шәхси йортлар белән монда бөтенләй безнең хәзер башта әйтеп китәргә кирәк. Глобаль проблема бар, зур. Бу сату буенча инде. Безнең күбесенчә компаниялар зур объемнар, поселоклар белән зур компаниялар төзи. Шулай бит. Һәм безнең конкурентлар инде бар, нидер бәләки компаниялар, нидер ИПшниклар диек. Хәзер безгә банклар шундый ограничение куйды, безгә дип әйтик. Төзелеш компанияларга, кемнәр зур компанияларга. В общем, өйне башта кирәк ввод эксплуатацию дигән документлар кирәк. Ул аны бирмәй башладылар безнең 17нче елдан. И новостройкаларга ул нормалар хәзердә бирелде, бик йортларга инде, многоэтажкаларга. Шуңа льготный ипотека белән сатып булмый хәзер. Нидер частниклар, нидер ИПшникларга ул кагаз кирәкми, аларга ансыз да бирәләр. Шуның өчен безнең шәхси йортларда хәзер нидер тагын непорядок димсең, чөнки тегеләр җиткерәләр без норм каких-то, без правил димсең, беспорядочно, и кешегә вроде льготная ипотека, алар аны алалар. Аларның исемнәре дә юк, аларның гарантиялары да юк и так далее. Тагын безнең обычный кеше шуңа белән ничектер страдать итә димсең. Шундый проблема бар. Карарбыз, ничек эшләйтербез. Моны бит инде бик күп компаниялар үз өлкәсендә туя, һәм нидер коалициялар, сөйләшүләр, фикерләр алып барыла, һәм сүздә төзелеш компаниялары исемнәреннән вәкил дип әйтгәндәйме, хөкүмәт белән аралашу да алып барадыр бу очракта, юристлар калганнары. Нидер кагазлар әзерләнә, нидер банклар шул кагазлар, нидер жалобалар, пока результаты күренмәй. Дальше карарбыз. Менә бу ИП дигәннәр, мәсәлән, күршең синең шундый йортлар төзи ди. Менә шундый кичкенә генә компаниялардан сатып алуның нинди куркынычы бар соң? Аларның йортлары, төзелгән йортлары ни дәрәҗәдә сыйфатлы? Әле бер көнне генә сөйләшеп утырдык шуның турында. Безнең ди, минем иптәш малай әйтәйин, бер ит крәҗинам, миңа менә күрше төзеп бирә, шундый әйтеп китте ди, уның материалларда икәнен, әйтәм, синең өең не соответствует нормам и правилам, то есть СНИПу. Синең шундый проблемалар дип китте, юк ди, мен белмәйм ди. Аның күршесе уйлый, что ул дөрес үй җиткерә дип, дөрес менә аның бөтеннәр дә шулай җиткерә дип. Шуңа ул дөрес ясыйм дип уйлый бит инде үзенә. Менә шундый проблема бар. Сыйфатлы дип уйлый. Да. На самом деле ул нидер аварийный дип әйтмәйек инде. Тора бара, анда проблемалар килеп чыга. Шулай. Менә хәзер бит инде сезон дип әйтәбез, яз җитүгә, шул ук әлеге дә бая шәхси йортларны торгызу буенча, салу буенча минем әле үземнең дә менә кайныш уйланып йөри йорт салырга. Шуңа күрә ниндирәк киңәшләр бу очракта, менә материал алу буенча, тотыну буенча, бәлки җир сайланган инде, ниндидер үзенең киңәшләре, серләре бардыр бу очракта. Иң беренче проект кирәк йортка. Проект бар. Гомумән монда хәзер тотыну буенча глобаль киңәш дип әйтгәндә менә материалларны кайчан ала башларга, кайчан тотындырга, кемнәр белән эшләргә, кемнәргә ышанырга. Проект булачын, проект булырга тиеш СНИП буенча төзелгән, ясалган.
То есть нидер компания белән, не частный архитекторында, нидер икенчедән җирне тикшерә кирәк. Сезнең җир бар, җирне тикшерергә кирәк геология буенча. Сезнең проекттагы фундаментыгыз туры киләме, юкмы? Материалга килгәндә, аны хәзер алырга башларга лучшырак, выгоднырак. Чөнки язга таба безнең материаллар үсә бара. Кыйбатлана. Уже безгә менә әйтеп киттеләр, материаллар үсәчәк, газобетон шулык, кирпечләр артачак уже берәр атнадан. Төзүчеләргә килгәндә бар менә бригадалар бар сез әйтмешле компаниялар бар минем ике туган абыйның, энесенең, сеңлесенең, ире, җизнәсенең кияүнең, алар бик яхшы төзиләр менә. Проекты булгач, эшләре булгач, монда кирәк нидер контроль в основном. Кем җиткерсә дә, компания җиткерә монда или нидер бригада җиткерәме, за наличный расчет инде. Главное проверка, технический надзор. Обязательный. Бу прораб ише кеше инде бу кем бу? Прораб түгел, монда кирәк служба заказчика. Прораб ул бригадалар белән эшли, монда служба заказчика аерым кеше. Кем аның белән бергә түгел. Ул шит, ул служба заказчика. Буларның уртак кызыксынулары булмасын өчен. Тиеш түгел. Аңа лучше вознаграждение куярга, андагы ошибкаларын тапса. Шундай подход кирәк. Һәм тагын бер кызык өлкә ул да булса машиналар, автомобиль бизнесы. Бит Айваз, шул темага да сөйләшеп алырбыз дигән идек. Менә хәзер машиналар бик нык кыйммәтләнде. Кемдер алырга ниятләп торган, аның инде хәзер җыелган акчасы да җитми. Андый очракта нишләргә һәм гомумән машина бизнесына сезнең фаразларыгыз? Шуннан да хәзер машиналарның хаклары тагын да артып бара, запчастлары артып бара, обслуживаниелар юк, хәзер нидер салоннар жабыла эшләй бит. Хәзер популяр булачак дип уйлыйм шул сервислар, типа каршеринг кебек. Тагын бар сервислар чыга хәзер менә күрәбез без рынокта, ул долгосрочная аренда. Анда уже обслуживание да керә, анда бөтен ремонтлары, в общем, ул чыга выгоднерак, чем үзеңнең машина торга. Бу хәзер без әлеге дә көнбатыш моделенә кайтабыз инде, әйме? Йортлар арендага, фатир арендага, укыйсың институтта арендага, хатын арендага. Һәм әлбәттә хәрәкәт транспортта арендага, әйме? Менә шуңа кертек, бер примерно әйтеп китәм. Менә безнең фатирлар бөтенләй күптән арендада бар, шулай бит. Машиналарда ул яңгына килеп чыгып кына килә бит әле. Шулык история булачак, что фатирны үзең алып, я сдавать ясың арендага, что машинаны алып сдавать ясың арендага. Шул тирә булачак, шулык посуточная аренда, долгосрочная аренда, шуңа килеп җитәбез машиналар буенча да. Чөнки машиналар һәм фатирлар кебек неподъемный стали. Димсең, алып булмай. Аңлашылды. Демәк, хәзер инде шуннан да теге машинал роскошка әйләнеп бара торган вакыт. Шулай 90-нчы елларда минем әтине алган истә, ул нәрсә генә сатмады, ул бер иске бер москвич алыр өчен шул шурга килеп барабыз димсең. Шуңа күрә булган автомобильләрегезне саклап, чистартып, менә төзәтеп торабыз. Бик зур рәхмәт, Динар, килгәнегез өчен һәм шуннан да менә кешегә кирәкле файдалы киңәшләрегезне җиткергәнегез өчен. Ата-бабаларыбыз музыка уен коралларын табигатьнең үзеннән алганнар. Әйтик, каз каурыен кыяклап кисеп сыбызгы ясаганнар. Җәяне ширтеп музыкаль тавыш чыгарганнар. Орманда үскән кура үләнен өреп уйнаганнар. Заманалар узу белән әлеге уен кораллары камилләшкән. Шул җирлектә яңалары барлыкка килгән. Шундай уен коралларының берсе Курай. Моң сандыгы сәхифәсендә әлеге уен коралы турында сүз булыр. Исәнмесез тамашачыларыбыз, моң сандыгында без бүген Курай турында сөйләшәбез. Курай атамасының этимологиясына кагалырбыз, тарихын бераз барларбыз һәм әлбәттә Курай тавышын тыңлап китәрбез. Без беләбез, Курай татар һәм башкорт халкының традицион музыка уен коралы. Инде иң башта беләсебез килә, нинди материалдан, нинди үләннәрдән ясаганнар элек халыкта бу уен коралын. Мәсәлән, башкорт халкы ясаганнар реброплотник уральский исемле Уралның, Урал тауларының көн ягында үсә торган үсемлектән. Ул татарча атала Курай үләне дип, шулай башкортлар атыйлар. Менә ул менә шундый үлән була. Шундый озын иче куыш үлән. Иң кулай үләннәрнең берсе. Татарстанда мондый үлән сирәк үсә, Кызыл китапка кертелгән, ләкин Татарстанның кайбер районнарында үсә мондый Курай. Ләкин татарлар башка үләннәрдән ясый торган булганнар Курайларын. Ул үләннәр, мәсәлән, русча атала Дягиль лекарственный. Татарча тәрҗемә иткәндә шома көпше дип атала. Яки ясый торган булганнар дудник лесной.
шулай курай үлән дип атала. Аннан соң инде гомумән андый үләннәр күп, ләкин мин әйткән үләннәр алар кулайрак. Мәсәлән, менә минем кул астында сакланган менә шундый үлән, исемен төгәл әйтә алмыймын. Менә шундый үләннәрдән бик ул тиз ватылучан үлән. Шуңа күрә бер курай беренче уйнауга гына җитә торган булган. Шуңа аны күпләп җыйганнар да кыш буена җиткерә торган булганнар. Әйдәгез инде бераз курай исеменең барлыкка килүен дә барлап китик. Гомумән, уен коралын нинди материалдан ясыйлар, шушы материал исеме белән кирип китә, саклана. Менә мисал китереп китим. Мәсәлән, борынгы шумерларда гит дигән уен коралы булган. Гигит шулай тынлы уен коралы. Шулай ук камышны ги дип атаганнар. Күрәсезме? Камыш ги дип атала, уен коралда гит дигән исемдә була. Шулай ук, мәсәлән, бүгенге көндә фарси телендә Ираннарда уен коралын най дип йөртәләр. Шулай ук камыш та най дип атала. Бүгенге көндә ике фараз бар. Менә ничек барлыкка килгән курай сүзе. Берсе инде Урта Азия халыкларының тәэсире нәтиҗәсендә барлыкка килгән дигән фикер бар. Икенче юнәлеш бу Төрки халыкларының тюркизация дибез инде. Барлыкка килгән атамалар. Мәсәлән, фарси телендән курай белән най кушылыш. Курай ул кыр дигәнне аңлата, най камыш дигәнне аңлата. Курай, най. Курай атамасы. Инде Төрки халыкларының күпчелегендә курай сүзе бер мәгънәдә була. Курай кыр дигән мәгънәдә. Әгәр әле чагыштырып китик, мәсәлән, Төрки телдә, Алтай телендә кагурай дигән сүз бар. Кагурай как. Без беләбез, каккыр дигән сүзне аңлата. Безнең телдә дә как курай, кырган мәгънәсендә атала. Мәсәлән, Алтай телендә каурай бар, шулай ук кыры камыш дигәнне аңлата. Мәсәлән, Себер халыкларында бар шундый сүз курау. Курау ул киптерергә, курарга, киптерергә дигән мәгънәдә. Шулай кырган мәгънәсендә була. Онарсын безнең күрше Төрки халыкларда күрше чувашларда да һәм күрше финно-угыр халыгында, мари халкында да бар каура сүзе. Ул төркиләрдән кергән булса кирәк. Каура сүзе кыры, тиз сына торган мәгънәдә бар. Менә күрәсезме, никадәр атамалар бер үк мәгънәгә ия. Аннан инде бераз тарихына да кагылып китик. Без беләбез, мондый курайлар алар сакланмый, тиз чери, ватыла. Шуңа күрә археологик казылмаларда мондый материаллар сакланмаган. Ләкин шулай да Татарстанда, Актаныш районында, Такталышык авылында казылмаларда мондый курайларны тапканнар. Шулай ук Башкортстанда табалар мондый, тапканнар мондый курайларны, ләкин сөяктән ясалынган. Курай сөяктән ясалган берме күпме уеннар бар икән әйтә алмыйм, ләкин мәсәлән Такталышыкта уемы булмаган флейтлар табалар. Бу инде бик борынгы уен коралларына кагыла. Инде хөрмәтле тыңлаучыларыбыз, әйдәгез сүздән музыкага күчик. Хәзер без бергәләп Алабугадан килгән музыкантны тыңлап китик.
Инде шушының белән сәхифәне төгәлләр без, хөрмәтле тамашачылар. Киләсе очрашуларга кадәр исән сау булыгыз. Рухи хәзинәләрне саклау һәм үстерү ата-бабалардан калган милли гореф-гадәтләрне торгызуның әһәмияткә ия булуын исәпкә алып, 2023 елны республикада милли мәдәниятләр һәм гореф-гадәтләр елы дип игълан иттеләр. Бу уңайдан республикада мәгариф, фән, мәдәният һәм башка өлкәләргә караган 349 чара үткәрү планлаштырыла. Дөньядагы башка яңалыклар белән Алия Сәлимҗанова таныштырыр. Гаҗәеп зур аждаһа, бөркет, су анасы һәм башка әкият геройлары Байкал күле яр буенда 1 чакрымга сузылган Быз патшалыгында урын алган. Альхон утрауында үзенчәлекле күргәзмәнең барлыкка килүе турында проектның җитәкчесе Семен Майор бәян итә. Концепция ледопластики — это два основных момента. Это чисто... Быз пластикасы төшенчәсендә 2 төп юнәлеш бар. Беренчесендә рәссамнар эскизлар алып килми, фақат урынга барып җиткәч кенә иҗат итә. Икенчесендә табигать белән берлектә иҗат ителә. Әлбәттә, бу юнәлеш зур потенциалга ия. Мондый скульптураларны ясау техникасының үзенчәлеге шунда ки, материал буларак әзер быз купларын кулланып түгел, ярга барып җиткән дулкыннарның бәрелеп катып калуыннан барлыкка килгән бызда иҗат итү. Кайбер эшләрнең биеклеге хәтта 4-5 метрга җитә. Күләмле күргәзмә март азагына кадәр эшләячәк. Шуннан соң гүзәл әсәрләр яңадан Байкал дулкынына әвереләчәк. Делфттагы Вермеер үзәгендә 6000 курчак ярдәмендә ясалган Энче алкалы кыз картинасының репродукциясын тәкъдим иткәннәр. Рәссам Рене Джейкобс сүзләренчә, әлеге эшкә 12 көн вакыт киткән. Шуның 10-сы курчаклар ябыштыруга багышланган. Эш катлаулы булганга күрә нәтиҗәсен фаразлауда кыен булган. Ярты эшне эшләгәч, мин икләнеп калдым. Эшем барып чыкмас дип уйлый башладым. Беренче мәлдә картинаның бары тик кара өлешен ясадым. Шунлыктан тулы портретны күзалламадым. Эшли торгач, кызның йөзе төсмерләнә башлады. Агымга кирип китеп, эшемне төгәлләп тә куйдым. Ләкин эшнең беренче өлеше бик авыр барды. Энҗе алкалы кыз Нидерланд рәссамы Ян Вермеерның иң танылган картиналарының берсе. Якынча 1665 елда иҗат ителгән. Хәзер ул Гаагадагы Маурицхейс музеенда саклана. Татарстаннан читтә яшәүчеләрдә Казанга тартылу татар яңалыклары белән танышу теләге зур. Яңа гасыр каналы әнә шул төрле төбәкләргә сибелгән татарларны берләштереп торучы бердән-бер һәм төп көч дисәк тә ялгыш булмас. Менә инде 20 ел ул үзенең тырыш хезмәте белән татар телен, мәдәниятен үстерү һәм саклауга зур өлеш кертә. Төрле елларның 2 мартында безнең каналда нинди вакыйгалар яктыртылганын алдагы сәхифәдә бергәләп күзәтик. 20 ел Яңа гасыр телеканалы эфирда. 20 ел без Татарстан тормышындагы барлык вакыйгаларны яктыртып барабыз. 2002 елның бу көннәрендә Казан Кремлендәге архитектур ансамбленең иң әһәмиятле бер бинасы илгәреге губернатор сарайын төзекләндерүне төгәлләделәр. 2015 елның 2 мартында Рөстәм Миңнеханов эш сәфәре белән Кыргызстанга барып кайтты. Тагын 2 елдан 2-нче лицей-интернатның математика укытучысы Алмаз Хәмидуллин Казанның ел укытучысы дип табылды. Тәүлек әйләнәсе татар телендә эшләүче Шаян ТВ беренче балалар каналы иң дәрәҗәле премияларның берсе Муса Җәлил исемендәге республика премиясе лауреаты исеменә лаек булды. Бу уңайдан бездә кунак бар. Шаян ТВ каналы алып баручысы Мәликә Хәйрулла. Мәликә, сәлам. Исәнмесез? Иң беренче эш итеп мин рәхмәтне җиткерим әле. Тәбрикләр сиңа, мин рәхмәт әйтәм. Чөнки минем кызым Киештә иң яраткан телеканалы Шаян аның, ул Шаян дип инде чыгуга, ул аның эмблемасын таный. Һәм хәзер менә Шаян дигән сорау бирсәм, минең ул беренче чиратта
зур үскәч шунда эшләү теләген белдерә. Аның инде анда чыгасы килә. Шуңа күрә зур рәхмәт менә минем кебек нәни татар балаларын канатландырганыгыз өчен. Зур үскән шул килсен. Менә безнең өчен иң зур мактау шушы. Аның өчен зур 3 яшь инде ул. Бик зур рәхмәт сезгә. Килсен, барыбер шыгы сөйли беләдер дип ышанам мин. Теләсә нәрсә эшли ала, җырлый ала, бии ала. Менә без ачылганнан бирле безнең бит инде төп девизыбыз теләсә кайсы бала безнең яныбызга килеп үзенең сәләтен күрсәтә ала. Һәм иң мөһиме бу милли мөхиттә эшләнелә. Шуңа күрә рәхим итеп зур үсәсен көтәсе дә юк. Алла бирсә, менә котлы диләйде. Ихлас күңелдән тәбриклибез. Менә Айваз инде бик шундый сорауларын әзерләп утырды. Нәрсә өчен бирелде шушы премия? Безләр шулай гадәттә сорау әзерлим дә дияларны бирә. Бу премия нинди критерийлар белән тапшырыла, бәяләнә һәм гомумән телеканал дигәч кемгә бирелә бу? Аның җитәкчелегенәме, алып баручыларына мы? Яисә конкрет тапшырулар өченме? Безнең телеканалыбыз нәрсә өчен бу бүләккә лаек булды? Без үзебезнең эшчәнлегебез белән милләт үсешенә өлеш кертәбез. Без яшь талантларны үстерәбез һәм балаларны, яшьләрне татар телендә сөйләшүгә җәлеп итәбез. Менә еш кына минем яныма килүчеләр бар, хәтта рус телле гаиләләрдән дә безнең балабыз сезнең телеканалыгызны карап татар телен үзе өйрәнә дигән сүзләрне ишетәбез. Безнең яныбызга килеп яшь талантлар үсеп китә. Сөйләм проектында бездә балачак җыры проекты бар, төрле татар телендә матур җырлар языла. Бу безнең Тулаем телеканалыбызның җиңүе һәм без аны әле безнең тамашачыларыбыз белән уртак җиңүебез дип әйтәбез, чөнки алар булмаса, без дә булмас идек, безнең үсешебезгә менә шундый өметебез, омтылышыбыз да булмас иде. Менә бу матур сүзләрне ишетү безнең өчен иң зур бәя. Бик зур рәхмәт. Бу акчалы премиямы бу? Юк, безне билгеләп үтү, безне акчалап бирмиләрме анда әйтәм. Чөнки уртак җиңү дидегез дә, миңа дигән 5 тиенне шотка саларсыз бит әсәйдем. Бу зурлыклы исем безнең өчен. Бу бит әле бәягенә түгел, бу алга таба сезне канатландыру һәм тагын эшегезне камилләштерү өчен бер мотивация да, әйме? Әлбәттә, чөнки бу зур исемгә әлбәттә лаек булырга кирәк һәм аны тиешле дәрәҗәдә алга таба алып барырга да кирәк. Без Муса Җәлил премиясе лауреаттары дип. Мәликә, һәм үзеңнең эшчәнлегеңгә дә тукталып китик әле. Син бит инде телевидениегә 4 яшеңдә килгән идең. Һәм менә инде 17 ел син көчтүгәсең. Бүгенге көндә нинди тапшыруларың бар? Минем оста куллар дигән тапшыруым бар. Анда без балалар белән төрле кул эшләнмәләрен ясарга өйрәнәбез. Бу инде минем тормышымнан һөнәремә күчкән бер шундый эшем. Остаханәм. Һәм уймак дигән спорт тапшыруым бар. Менә шуларны алып барам. Һәм менә кичкенәдән эшлим дигәндә мин бу премия турында ишетү көнендә мин канатланып йөрдем. Чөнки мин гел искә төшерәм безнең каналыбызның ачылу мизгелләрен. Рөстәм Минихановның безнең студиябызга килеп, төймәгә басуы, минем катнашымда булды бит бу. Шуңа күрә мин премияны алдык дигәч тә минем дә өлешем бар бит моңарда дип әйтеп бу тарихның тере шаһиты. Шундый сөенеп туя алмыйм һәм чыннан да горурланам бу исем белән. Мәликә, әле узган очрашуда без тагын бер проекттың турында сөйләшеп утырган идек бит, әйме? Аның язмышы ни хәлләрдә? Ул барамы? Тиз уку проекты бара, үстерәбез, өйрәнәбез, анда фәнни яктан өйрәнүләр әле иксез-чиксез. Беләсезме, без бүген эш турында сөйләшәбез. Әмма ләкин эштән бигрәк кайбер телевизор караучыларны тагы бер Мәликәнең тормышының бер ягы кызыксындыра. Шәхси тормышы. Шуңа күрә Мәликә безнең яшь килен узган елны кияүгә чыкты һәм шунысы гаҗәеп. Хәзер бик яшь күренми торган очраклы бәйтегәйме 20 яшендә кияүгә чыккан. Минем әни шулай чыккан булган заманында. Менә Мәликәдә шушы яшь киленнәр арасында сөйләп җибәрәләр. Ничек кияүле тормышлар? Менә әлеге сорауга җавапны син безнең экраннар аша түгел, безнең тамашачыларның мониторлары һәм төрле гаджетларының экраннары аша ишетерләр. Чөнки хәзерге сорауга җавапны сез безнең социаль челтәрләрдән карый алачаксыз. Шаян ТВ коллективын зур җиңү белән котлыйбыз, Мәликә белән саубуллашабыз һәм тапшыруны дәвам итәбез. Үзен рәсем, скульптура, графика, каллиграфия сәнгатенә сынап караган һәм киң диапазонлы талант итеп таныткан Бакый Урманчы музеена юл алыйк әле. Бүзләрем маналмадым, гәрчә мин дә бар саналдым, ил катар саналмадым.
Илдә йөрдем, хазлар алдым, уйласам, сан алмадым. Янды Мәҗнүн, янды Фәрхәт, бер янып ат алдылар. Мин гарип, 1000 кат янып та, яндыга сан алмадым. Бакый Урманчы музеена килеп кергәч, күңелгә дәртмән килде нигәдер. Нигәдер дип, бәлки Бакыйга үз иткәнгәдер. Башкаларныкы берәр булса, дәртмәннең сыны икәү музейда. Бакый Урманчы музеенда булганыгыз бармы сезнең? Ул Лецкой бакчасы артында, шуңа әллә ни күзгә ташланмый да. Ә ишеген ачып кергәч, 19-нчы гасыр ахыры, 20-нчы гасыр башына кайткандай буласың. Фатиха Мирхан, Шейхзада Бабич, Каюм Насыри, Шихабеддин Марҗани, Тукай. Бар хаятым салкыныннан туңды жан, катты күңел. Һәр ягында бар җиһанның зәмһәрирдән шик күрәм. Мәдрәсәдә укыган чагында Бакый Тукайны, Фатиха Мирханны күреп калган була. Амур номерларында очратуы турында истәлеге дә бар. Беренче катта сыннар, икенче катта картина галереясы. Гомумән, Урманчының әсәрләре буенча татар тарихын укырга мөмкин. Бер почмакта Бакый аганың шәхси әйберләре урын алган. Музей 1999 елда ачылган. Монда кеше картина сыннар карарга гына түгел, төрле кишәләргә дә килә икән. Ә булай, бу музей дөньядан качып, кабат дөньяга кайту урыны сыман. Ыгы-зыгыдан аерылу, үзеңне тою урыны. Монда ялгыз йөрсәң рәхәт. Һавада эленеп калган, ә түгәләрәк әйтсәк, кайчандыр укылып, күңелдә эленеп калган шигырь юлларын барлап. Бире милләт, май зәмзәм күзләдем еллар буе. Җитте дәфнем вакыты. Кәфнем бүзләрен мана алмадым. Бәйлә, тарих, бүзләрем мана алмадым. Андыйлар турында ад жины кагылган диләр. Сүз кайбышта яшәүче Рузалит абый Суңгатуллин турында. Бала чагыннан атлар белән мавыга ул, бер эштән дә куркып тормый. Җитезлеге, шуклыгы җыр телле булу белән аерылып тора. Хәләл җефете Гөлгенә ханым белән 44 ел иңне иңгә куеп яшиләр. Күп итеп мал-туар, казлар, чебешләр үстерәләр. Балаларына да ныклы тәрбия бирәләр. Хезмәт сөйчән итеп үстерәләр. Киләсе сюжетта бу үрнәк гаилә белән якынрак танышырбыз. Үземнең тірліклерім біле, заниматься етем, отларым бар, сарыкларым бар, бір кәжем бар, ең ылысы мөхәббәтем бар жанымда. Менә шулай шаяртып башлап җибәрде ул сөйләшүебезне. Мин инде кышкашканмын гәләп йөридем, менә шунда уң күзем шунда таба тарткан. Гөлгенә Харисовнага, Гөлгенә Харисовна инде менә тоже Mine biraz indi jaratı jiberdi ahire, kuzun çırdı ahire. Bir kişkini şıraştıktan muhabbetim meyten mine kesin dedim de Rafiz Hüsamiyev, hem kursum Firgat, Rafiz Garmon bile, Gülgene jırlap, zil maşası bile minip gittik şıka. Yani karşı aldı, bir jaratıp, Күрше авыл кеше кайбыштан килен булып төшә Гөлгенә. Тормышларын шулай башлап җибәрәләр алар. 44 ел бергә сизелмәде дә кебек диләр. Берсен-берсе аңлап, яратып, хөрмәт итеп яшиләр. 3 бала үстергәннәр. Хәзер 3 оныкның яраткан дәвәти белән дәвәниләре. Барсы да әтияниләрнең үрнәгендә хезмәт тәрбиясе алып үскәннәр. Җыр телле, көчле рухлы Рузалит абый күңеленең нечкә кылларында иң авыр кайгы, ылы улларын югалту ачысы тибрәлсә дә шаяртырлык көч таба. Мин инде дөресен әйткәндә, көтүдә киттем, җында төттем. Төрле эштә эшләдем. Минем белемем 8 генә класс, ансада булса коридоры белә. Әлхәмдүлиллаһ шөкер шарасында җирдем. Бригадирда булып эшләдем, завфирмада булдым, учетчикта булдым, шоферда булдым, газовикта булдым. Инде менә бүгенге көнне шул атларым белән, сарыкларым белән шул ки менә Җылганның теге ягында җиребез бар. Шул җирләрдә кайнашып ятабыз.
Allah'a şükür. Гөлгенә апа да озак еллар колхозда эшли. Чөгендерен дә ала, фермада сыер да сава, бозау да карый, аннан газ тармагында эшли. Хезмәт стажы 40 елдан артык, әле дә тик тормый. 6 класстан безнең кирпичный завод бар иде. Без уже шунда брусовка җири торган идек. Келәталарына җирбен яшьтән эшләгән инде. Без чөнки тоже 7 бала булган. Балалар белән без дикрет җанда утырмадык. Мин беренче бала белән вакыт әни мәрхүм исән булгачтан 7 айдан чыктым, икенчесе белән 3 айдан чыктым. Рәмилә белән чыктым мин 7 айдан яшәдек инде без эш белән яшәдек. Менә хәзер дә әле Аллаһка шөкер эш белән яшибез. Аллаһка шөкер теге хәрәкәт тә бәрәкәт ди. Әле без хәзер дә үзебезгә җитәрлекне үзебез асрап, сарыгын, бозавын дигәндәй, үрдәген, казын, шибешен ансыз, мин ансыз асрамасам, алар булмаса, мин кеше түгел. Хезмәт сөюче кешеләр булдылар. Хәзер дә Аллаһка шөкер тормыш сөючәннәр, хезмәт сөеп яшиләр. Ике малай арасында үскән тепшек бала инде мин. Кыз бала. Күп кенә чаткыларым малайларныкында хәтерләтә. Бәлки без инде иркә, ничектер кычакта үскән балалар түгел. Әтиәниләр инде безне хезмәт сөергә, эш сөергә өйрәттеләр. Ул минем менә хәзерге эшемдә дә, хезмәтемдә дә алар миңа дөрес тәрбия биргәннәр. Эш белән тәрбияләнгән бала ул тормыш сынауларына беркайчан да бирешми. Ул нык була, чыдам була һәм дә инде эшләгән хезмәтендә дә зур үрләргә ирешә дип саныйм. Мин әтиәнимә бик рәхмәтле. Тепшек кызлары Рамилә районның мәдәният бүлеген җитәкли. Ут кебек диләр аның турында. Барсына да өлгерә. Җырлар иҗат итә, күңел халәтен, әйтәсе килгән сүзләрен шигырь итеп тә яза. Мин дә кеше, сез дә шулай. Ходайның бер баласы. Җанвар кебек яшәмик без. Килер аның җәзасы. Без бит туган бу дөньяга изгелек кылыр өчен. Кеше дигән зур исемнең беләсе иде сирен. Усалда без. Зәхмәт хәзер. Кылганнар бары яман. Кая китте гөрләп торган мәрхәмәтле ул заман. Яшигәйдә бердәм булып, кылмыйк ачы ялгышлар. Булса да ул һәммә безнең төрле язмышлар. Сөйләшкәндә еш кына атлар дигән сүзнең яңгыравы юкка түгел. Рузали табый атлар ярата. Әдәм акыллары бар аларда ди ул. Кичкенә чагында, 5-6 яшь чагында мин ат көтү җанына барадыр идем. Көтүчләр җанда шунда йөридер идем. Миңа тайлар, атлар киләдер үзләре. Менә жаңа бия дигән бия бар иде. Мин кичкенә хәтерлим әле. Теге бит инде биек, идән ипи җәп, прәник җәп пишин яп китәм, тәңгә бирәм. Теге килә минем арттан ияреп йөри. Аны Низам абый дигән кеше җигәдер иде. Ул көтүдә барганда тегенең җанына барам. Жаңа бия дип. Киләм, тәңгә атланып булмый, битмәнеп булмый. Җигәннең тезгенен муенына куям, тезген шулай салына. Шул ике тезгенне аякка киям. Тегенгәр әкренрәк аяк күтәр башын дип, аяк белән икенче аяк белән минем авызына, башына аяк күтәрдем. Теге күтәрә дә мин җалына тотынып, шуышып барып атланадыр идем. Менә шуннан бирле минем ат инде. Ат. Сабан туйларын көтеп алалар. Озак еллар дәвамында яраткан кашкасын бизеп, тачанкага утырып, гармуннар уйнап мәйданга чыкканнар. Бизәү өчен сөлгеләрне, тасмаларны махсус алганнар. Әле җизбруй белән кыңгырауны эзләп Чабаксарга кадәр барып җиткән. Рузали табый белән Гөлгенә апа Кайбиштә гамәл итә. Һәр яңа көнгә сөенеп, рәхмәт әйтеп яшиләр. Тирәюндә кар ятса да, суыклар, кар бураннар булып торса да, көннәр сизелерлек озынайды. Димәк, табигатька чыгып, саф һава сулап, хозурланып илһамланырга вакыттагы да артты дигән сүз. Әгәр дә болай да булдыра алмасагыз, экраннар аша булса да табигатькә чыгып керегез.
Язның байлыгы кояш, көзнең байлыгы уңыш. Безнең байлык реклама. Кабак тауык итеннән әзерләнгән ризыкларны тулыландыра, аларны сусылрак һәм тәмлерәк итә, ашсыз устасы Резида Хусейнова. Кабаклар ризыклар элек-электән татар халкының яраткан ризыгы. Бәлеш, салат, ботка, коймак, манты, ишвишмак, аннан нәрсә генә пешермиләр, Килешәм. Бүген бу исемлеккә тагын бер ризыкны истибез. Кабак һәм тауык итеннән котлет әзерләрбез. Әссәламу алейкум, хөрмәтле тамашачылар. Бүген без сезнең белән тагын бер тәмле ризык әзерләрбез. Аның өчен безгә тавык ите, кабак кирәк булачак, йомырка, ын, каймак һәм инде камыр көперткече. Без аны котлет итеп әзерләйбез, Алла бирса. Һәм инде яшел тәмләткечләр, кыздырыр өчен сыек май. Иң мөһиме теләк. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Эшебезне иң беренче тавык итеннән башлыйбыз. Тавык итен ваклап турыйбыз. Менә шундай кабакны мин угыш аша уып куйдым. Һәм без аны монда кушабыз. Йомырка ысытабыз. Бер эш йомырка ысыты әле. Болгатабыз. Күп белән дә болгатырмын әле мин аны. Һәм инде безгә яшел тәмләткечләр кирәк була. Әзрәк укроп, шулай петрушка, яфракларын турап салып җибәрик әле. Без инде монда каймакны да кушып җибәрәбез шулай. Әлбәттә инде тоз салабыз. Шулай тоз. Һәм инде яңа тиелгән борыш. Мин һәр вакытта да шундай яңа тиелгән борыш белән эшләргә яратам. Менә шулай борыш салып җибәрәбез. Һәм инде 3-4 кашык шулай ын салабыз. Менә шулай. Һәм әйбәтләп болгатабыз. Камыр көперткече салып җибәрәбез. Там бераз генә ын истим әле. Шулай. Табабыз безнең кызатыра. Без анда зәйтүн майы салабыз. Шулай кулышына сыйган кадәр алып, без аны кыздырырга салабыз. Шулай кагыз салфеткага куйыйк әле. Менә шулай безнең котлетләребез әзер булды. Искитмәле, субханалла, алтын су төскә кереп пештеләр. Хәзер инде табынга бирәбез. Без инде аны шулай табынга чыгарабыз. Менә хөрмәтле тамашачыларым, безнең кабак белән тавык ите кушып пешергән котлетебез әзер булды. Ашларыгыз тәмле булсын. Ходай Тәгаләм сезгә исән, озын гомерләр насыйп итсен.
Сыры ялыктыргыч көннәрдән туеп, яқты кояш яз көткән күңелгә ни кирәк? Мин аңладым әдиле. Дәвам итмәсендә була. Ак, шәмәхә, сары, кызыл, алсу тагын әллә нинди төсләр катнашасы. Ягъни шәшәк бәйләме. Дөрес. Язның яме шәшәк белән диләр мәле. Шулай булгач гөлләр иле сәхифәсенә тукталыйк. Флорист Лилия ханым белән Ләйсән Гайнуллина язгы шәшәкләр сезонын ача. Көн сайын урамга чыкканда безне үй алдын матур итеп күрәсебез килә. Шуның өчен без менә алабыз мондый матур кашпо һәм анарга урам шәшәкләрен матур итеп тизеп утыртабыз. Алайса без эшне башлыйбыз, сез карап барыгыз, бәлки сезнең дә нәкъ шундый ук композиция ясарга илһамыгыз килер. Беренчедән без дренаж алабыз. Дренаж безгә артык су шәшәкләрнең тамырларында булмасын өчен кирәк. Дренаж өстенә без җир туфрак салабыз. Бүгенге композиция өчен без сезнең белән шундый матур алты төстәге гербера шәшәген алабыз. Төрле төстәге виолалар, гиацинт, мускари. Һәм менә бу шәшәк бик үзенчәлекле төсе шундый аның патша бикәләр төсе. Әйе, Ләйсән, бу ярангөл, русча королевская герань дип атала. Шәшәкләрне транспорт тартмаларыннан алганда шулай бераз баскалыйбыз, бушатабыз. Һәм инде менә шулай ул безнең килеп чыга, бөтен шәшәкләрне шулай алабыз. Менә виолаларны да шулай ук, шулай әкерт кенә баскалыйбыз. Һәм ул безнең шулай тамырлары белән матур гына килеп чыга. Алабыз. Алардан бер композиция, ул безнең ничек буласын күз алдыбызга китереп карыйбыз, әйме? Анарысын инде төрле бейеклектә утыртабыз. Димәк, безнең композиция без әзер бүтән гөлләрне бергә аралаштырып утырттык. Алар, димәк, бергә яши алалар инде. Әйе, бергә яши алалар. Кайберләре иртәрәк китәчәк, кайберләре җәйге буе, беренче карга хәтле үсәчәкләр. Без аларны төсләре буенча да гармонияны сакладык. Алар бөтенсе бер-берсенә туры килә. Караңгы төсләр янына ачык төсләрне дә куйдык. Һәм менә сезнең күргәнегезчә, ул шулай безнең күзебезне иркәләп тора. Димәк, хәзер инде без декорация өлешенә күчәбез. Менә шундый толпысыйда бар монда декоратив чыпчыклар һәм стиф алабыз. Ул бөтен шәшәкләр кибетендә сатыла. Һәм аны бүлеп проволокага беркетәбез. Тейп алабыз, стиф һәм проволока, һәм шулай без аны беркетәбез. Тейп кешенең кул җылылыгы астында шулай җабышып беркетеп бара. Толпысын куябыз, әйме? Ләйсән, күңелле булдымы? Бик матур. Хәзер инде шул матур яз билгесе булган чыпчыкларны композицияның нәкъ уртасына утыртабыз, шунда матур итеп, сайрашып кына яшәсеннәр. Сайрашып утырсыннар, әйе. Һәм без сезгә матур кәефләр теләп, сау булашабыз, киләсе очрашуларга кадәр. Сау булыгыз. Татарстаннан читтә яшәүчеләрдә Казанга тартылу, татар яңалыклары белән танышу теләге зур. Яңа гасыр каналы әнә шул төрле төбәкләргә сибелгән татарларны берләштереп торучы бердән-бер һәм төп көч дисәк тә ялгыш булмас. Менә инде 20 ел ул үзенең тырыш хезмәте белән татар телен, мәдәниятен үстерү һәм саклауга зур өлеш кертә. Төрле елларның 2 мартында безнең каналда нинди вакыйгалар яктыртылганын алдагы сәхифәдә бергәләп күзәтик.
20 ел Яңа ғасыр телеканалы эфирда. 20 ел біз Татарстан тормышындағы барлық вақиғаларны яқтыртып барабыз. 2002 елның бұл күннәрендә Казан Кремлендәге архитектур ансамблінің иң әһәмиятле бір бинасы илгәреге губернатор сарайын төзекләндерүне төгәлләделәр. 2015 елның 2 мартында Рөстәм Миңнеханов эш сәфәре белән Кыргызстанга барып кайтты. Тагын 2 елдан 2 лицей интернатның математика укытучысы Алмаз Хамидуллин Казанның ел укытучысы дип табылды. Бүген атна кич, иртәгә соңгы эш көне. Җомга иртәсендә манзара тапшыру белән бергә башларга онытмагыз. Дугалар кайчан кабул була? Дугага без кайчан мохтаҗ? Җомга вәгазы сәхифәсендә Наил хәзрәт Йосыпов кабул булынган, кабул ителә торган дугалар хакында сөйләр. Апуш балалар театр студиясе Кичтүк дип исемләнгән премьера тәкъдим итте. Драматург Илгиз Зәйниев әсәр буенча. Дуслык, тугрылык, ярдәмчеллек әсәр үзәгендәге төп идеяләр әнә шуннан гыйбарәт. Балалар бакчасында милли тәрбия шулай ук мөһим. Казанның 32-нче балалар бакчасында да әлеге хакыйкатьне истә тотып яшиләр. Сабыйларга милли рухны кичкенәдән сеңдерергә омтылалар. Күзе барның күзе төшә гел матурга. Матурлык та кирәк җанны уятырга. Яз булмаса, гөл булмаса, нәрсә кала? Тамырлардан аккан канны уйнатырга. Яз алдыннан Фәнис Яруллинның бу шигырен искә төшерми мөмкин түгел. Табигатьтә генә түгел, күңелләрдә дә яз булсын иде. Ул урамдагы карны гына түгел, күңелдәге бозларны да эретергә сәләтле. Манзара тапшыру ахырына якынлашты сезнең белән иҗат төркеме һәм без алып баручылар Әдилә Сәфәрова белән Айваз Садыров булды. Киләсе очрашуларга кадәр. Исән имин торыгыз.